Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтуху дуслар. Табигатта һәр күренеш үз канунына, айырым законнарга корылган. Шул кануннар үтәлмәсә, гөлләр чәчәк атмый, җәен яңгыр яумый, кышын боз катмый. Кешеләрнең тормышы да бик күп кануннарга нигезләнә. Ә ул кануннарны өйрәнүче, тикшерүче, саклаучы кешеләрне без юрист дип атыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызны нәкъ менә юрист һөнәренә багышларбыз. Башлыйбыз. Юрист ул хукук белгече, илдәге законнарның саклануын тикшерүче, көйләүче һәм тәкъмин итүче кеше. Берничә кеше бергә яшәгәндә законнарсыз булмый, чөнки тормышны һәр кешегә уңайлы булырлык итеп көйләргә кирәк. Ә җир йөзендә 7,5 миллиард кеше яши. Аларның барысының да хукукларын, ирекләрен саклап торырга кирәк. Хукукларны законнар яклый. Законнар саклаганда зур бәхәсләр, үзара аңлашылмаучанлыклар да тумый. Ил һәр чак тыныч тора. Юристлар эшмәкәрлекнең куркынычсызлыгын тәэмин итәләр. Гражданнар арасындагы бәхәсләрне хәл итәргә, җинаять эшләрен тикшерергә ярдәм итәләр. Хукук белгече һәр вакытта кирәк булырлык һөнәр. Әлеге һөнәрнең күп илләрдә үз көне дә бар. Россиядә аны 3 декабрь көнне билгеләп үтәләр. Шунысы кызыклы. Галимнәр беренче хукук белгечләре моннан 5 миллион ел элек үк яшәгән дип чамалыйлар. 3770 еллап элек Вавилон патшасы Хаммурапи үзенең законнар җыентыгын яза. Андагы җәзалар бик кырыс була. Урлаган һәр кеше үлем җәзасына хөкем ителә. Ә бүгенге суд барышына охшаган күренешләр борынгы Грециядә барлыкка килә. Әлеге дәүләттә ораторлык, ягъни сүз осталыгы үсеш алган була. Һәм суд утырышында чыгыш ясаган хукук белгечләре үз дөреслекләрен сүз белән яклый. Юрист һөнәре бик төрле. Аның үз эшендә дә берничә һөнәр яши. Адвокатлар, мәсәлән, суд залында кешеләрне яклый, ә прокурорлар киресенчә гаепли. Прокурорларны башкача гаепләүче дип тә атыйлар. Яклаганда да, гаепләгәндә дә юристлар фактларга, тормышта булган вакыйгаларга, кешеләрнең сүзләренә нигезләнеп эшли. Бүген без сезнең белән шушы принциплар белән эшләүче юрист белән танышырбыз. Бүген Хузур ТВ студиясында кунакта юридик компанияның җитәкчесе, юрист Илдус абыегыз Садыков. Әссәламу алейкум. Әссәламу алейкум. Илдус абый, юрист булырга сез балачактан ук хыялландыгызмы? Һәм юрист булырга нәрсәләр эшләргә кирәк? Әйе, бу балачак хыялы да дип әйтеп булмый, бу күбрәк мәктәптән килгән хыял минем. Инде менә безнең мәктәптә булды мини-сценка, инде школьный сценка дип атала. Шул сценкада миңа эләкте прокурор роле. Бу роль миңа ошап китте. Ләкин мин инде менә прокурор ягында түгел, мин күбрәк кешеләр белән юрист буларак кешеләрнең хокукларын саклыйм дип әйтсәң була. Инде судта аларның интересларын представлять итәм. Прокурор күбрәк теге обвинение ягын тотса, инде без күбрәк яклыйбыз. Шуңа күрә бу минем действительно теге балачактан килгән хыял иде. Һәм мәктәптә ул минем күбрәк тә ныгытылды дип әйтсәң була. Менә юрист булыр өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Юрист булыр өчен беренчедән инде белем булырга тиеш, юридический образование булырга тиеш, аннан логическое мышление булырга тиеш, кеше анализировать итәргә белергә тиеш, законнарны дөрес итеп кулланырга тиеш. Менә һәр инде жизненный ситуацияга дөрес закон кулланып, дөрес чишә белергә тиеш мәсьәләләрне. Юридический мәсьәләләрне. Бик яхшы. Ә менә юрист эшендә нәрсә эшли ул? Юрист эшендә шул әйтеп узганча инде законнарны карый, дөрес итеп законнарны кулланырга өйрәнә. Инде кешеләр белән дә аралаша, аңа киләләр клиентлар
һәм һәрберсе инде үзенең проблемасы белән сөйләп күрсәтә, проблемасын үзенең. Һәм инде юрист шулай итеп, дөрес итеп законнарны куллану белергә тиеш. Документлар белән эшли инде, судка заявлениелар әзерли, ходатайстволар, һәм бик күп шундый теге процессуаль документлар төзергә булыша инде кешеләргә. Эшләре бик күп инде, шулай бит. Эшләре күп, эшләр җиңел түгел, һәр эштә инде безнең авыр дип санала. Юрист инде күбрәк шул анализировать, логическое мышление булырга тиеш, һәм логика булырга тиеш, һәм законнарны дөрес итеп аңлап, куллану белергә тиеш. Менә адвокатларны да юрист дип әйтәләр. Ә менә юристлар алар нинди була ала? Менә адвокат та ул юрист дигән сүзгә керә инде. Юрист ул теге более широкое, обширное понятие инде. Һәр адвокат юрист. Но һәр юрист адвокат түгел. Инде адвокат булыр өчен анда образование кирәк, стаж булырга тиеш юридический профессия буенча. Һәм инде ул экзаменнарын бирергә тиеш, успешно бирсә, инде адвокат була. Адвокат ул күбрәк инде теге уголовный эшләр белән эшли. Юристның аны инде ул уголовный эшкә керә алмый. Шуңа күрә менә адвокат инде ул күбрәк уголовный эшләр буенча эшли торган специализация. Адвокаттан кала судья, прокурор вазифалары да бар. Алар ни эшли? Адвокат әйтеп узганча инде ул кешеләрне яклый. Прокурор ул кешеләрне гаепли, инде гаепләү чыгара. Судья ул ике якны тыңлап, законный, обоснованный карар чыгара. Законга нигезләнгән шундый справедливый решение чыгара. Юристка укыган кеше ул менә адвокат та, прокурор да була аламы? Алар ничек? Әлбәттә, ала. Монда инде беләсезме, кеше ничек кайсы якка тарта инде. Кайсы берәүләр инде кешеләрне яклау максаты бар. Кайсы берәүләрнең мәсәлән бүтән чак, именно законны бозмаска тиеш бүтән кешеләр. Ул яклау закон ягында торалар инде шул белән прокурорлар. Инде судьялар, алар беспристрастный, ике якны тыңлап, үзенең карарын чыгаралар. Шуңа күрә юридический белем алган кеше ул судья да була ала, адвокат да була ала, прокурор да була ала. Әлбәттә, анда инде стаж кирәк, судья булыр өчен опыт та кирәк. Мәсәлән, ничек секретарь, помощник судья, нарсын судья булалар. Бик күп шул ступеньнар үтәргә кирәк инде судья булыр өчен. Судья инде ул юристның иң яхшы юрист дип әйтсәң дә була инде. Шуңа күрә менә шундый җавап. Бик аңлашылды, бик яхшы. Ә менә сез үзегезнең беренче эшегезне, беренче процессны хәтерлисезме? Хәтерлим, әлбәттә, ул бик дулкынлыклы процесс иде инде. Миңа эләкте эш инде расписка буенча бер кешегә акча биргән инде. Һәм инде икенче кеше кайтармаган акчаны. Менә судның повесткасы килде миңа инде юрист буларак, представитель буларак. Һәм инде судта бөтен нәрсә онытылып бетә бит инде. Каушыйсың да аннарысын. Мин закон буенча беләйдем, басыра кирәк икән инде. Судья кергәч, менә инде судтан онытылып китте инде. Басмадым. Шуңа күрә инде менә шундый замечание алдым мин судьядан. Но шуңа да карамастан инде эш уңайлы булды, положительное решение булды. Инде судны без җиңдек һәм кеше инде кайтарды. Бер ел үтте һәм кайтарды инде. Бик яхшы. Димәк, беренче эшегез сезнең бик уңышлы. Аллага шөкер. Бик яхшы. Ә менә Илдус абый, юрист ул нинди булырга тиеш? Юрист инде ул белемле булырга тиеш. Беренчедән яхшы укырга тиеш. Инде мәктәптә дә аның ниндидер склонностьлар булырга тиеш шул гуманитар фәннәренә. Аннарысын менә шул юридический образованиеларга тиеш. Логическое мышление итеп узганча инде булырга тиеш, аның яхшы белемнәр, законнар белергә тиеш, законны дөрес итеп кулланырга тиеш. Аның ул җаваплылыкчан булырга тиеш, инде ответственный кеше булырга тиеш. Һәм инде кешеләргә булышырга дигән аның нияте булырга тиеш. Бу һөнәрнең нинди авыр яклары бар? Авыр яклары бар, әлбәттә, кайсы чакны инде менә теге законнарга кирип китеп, судебный практикага кирип китеп, бик күп вакыт ала. Инде вакытның киткәнен сизми дә каласың. Кайсы чакны кайтасың саат 10-11 эштән. Шуңа күрә, бу пытливый ум, русча әйтмешләр, пытливый ум ул үзенең результатларын бирә. Һәм инде уңышлы эшләр благодаря этому дип әйтсәң дә була инде. Менә шул итеп узак итеп өйрәнеп,
изучать судебный практиканы. Благодаря этому инде без шул яхшы результатларга добиваться итәбез инде. Бик яхшы, бик зур рәхмәт сезгә Илдус абый. Рәхмәт сезгә дә. Сезгә эшегездә уңышлар, исәнлек, саулык теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Инде без алга таба дәвам итәбез. Суд залында тагы бер төр хукук яклаучы була. Ул судья, карар чыгарушы, казый. Әлеге һөнәр иясе судта иң әһәмиятле кеше. Ул барлык законнарның үтәлү, үтәлмәвен игътибар белән тикшерә. Яклаучы һәм гаепләүче сөйләгәннәрне тыңлый, өйрәнә һәм карар чыгара. Гаепләнүче кешене я чыннан да гаепле дип, я гаепсез дип таный. Аллаһның илчесе саллаллаху галейхи вассалам булай дигән: Аллаһ берәр халыкка игелек теләсә, андагы хакимиятне зирәк кешегә, казый эшен белемле ирләргә, байлыкны юмартларга бирә. Суд залында да хөкем чыгаручы бик зирәк булырга, сак фикер йөртергә тиеш. Чөнки юрист суд залында гына хөкем чыгаручы, ә чын мәңгелек хөкемдар ул Аллаһ кына. Һәр урында һәм һәр вакытта кирәкле һөнәр ул хукук белгече, җәмгыять тормышын имин итүче. Тормышыбыз һәр чак имин булсын, дуслар. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.